Алай күреп ята бит. Әни тарта бөтен йөкне. Өйләнгәч мине дә хатын истерәр әле дия. Тормышны тияп барганын белсә, ул тормыш апарга әзер булып, настоящий мужчина булып үсәр. Ул теге хатын итәгенә яшәнеп ясатырган ир булып үсә инаннары. Чөнки акчаны әни таба, акчаны кем таба, соңгы сүзне шулай әйтә, өйдә шулай бит. Телисеңме, теләмисеңме шулай? И, соответственно, он будет это делать, если он любит вас, любит родителей. Но если он будет любить Всевышнего, он и родителей уже будет любить автоматически. Диния Назараты бинасында бала тәрбиясе, тәрбия дәресләре дигән циклдан икенче очрашуны уздырып җибәрдек. Башка очрашуларыбыздан аермалы буларак, әгерге очрашуда малай тәрбиясе, малайларны тәрбияләү, аларга бирелгән тәрбия, аның нинди булырга тиешлеге һәм тәрбия кылганда балага нинди психологик моментларга игътибар итәргә тиешлеге хакында сүз алып барылды һәм Җәлил хәзрәт безгә Коръән һәм сөннәткә нигезләнеп бала туганнан соң башкарыла торган сөннәт гамәлләр турында бик тәфсилле сорап сөйләп китте һәм безнең кунакка килгән кешеләребезнең сорауларына җавап бирде. Депутат хатын-кыз, менә галим хатын-кыз, менә шагыйрә хатын-кыз, менә җырчы хатын-кыз. Бу бит Яссавитта йоклап утырышын анда хатын-кыз булу нигә бизәтелми. Аны ирләр дә эшли ала, шулай бит. Ирләр галимдә була ала, ирләр космоска менә ала, ирләр җырлый да ала, ирләр бии да ала. Мин хатын-кыз бу эшне эшләмәсен дип әйтмим, әмма хатын-кызның иң беренче вазифасы ул бөтен тормышын гаиләгә бәбәй кайтып, бәбәй тәрбияләргә. Шуннан вакыты калса гына. Безнең укудан, карьерадан, эштән вакыт калса гына бәбәй табышма күрә бездә демографик хәл начар.